Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында кыскача. Лицейщик җәмгыяте бакчачылары юлны ремонтлаудан канагать түгел. Нигә? Үз тәҗрибәсе белән уртаклашыр өчен һәм самолетта ярдәм күрсәтә. Реаниматолог 4 яшьлек баланың гомерен саклап калган. Бәхәсле юл лицейщик җәмгыяте бакчачылары юлны ремонтлаудан канагать түгел. Аларның сүзләренчә, быел аларның юллары яңартыла башлаган. Төзелеш эшләре башланган, бакчачылар башта бик шат булганнар. Тик шатлык тиз арада ачуга әйләнгән. Нигә? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Асфальт юл урынына вак ташлы юл. Бакчачылар сүзләренчә, элек юлның бөтен өлеше чокырлардан торган. Шуңа күрә алар ремонт турында озак еллар хыялланганнар. Дорога была, в принципе, вообще никакая. Спасибо за то, что сделано хотя бы так. Это гравий, но нужно понимать, что это очень временное решение, так как вокруг происходит масштабное строительство коттеджных поселков, коттеджных домов. Мы все прекрасно понимаем, что эта дорога буквально, гравий разобьется в течение года. Бакчачылар әйтүенчә, ташлы юл яңгырлар аркасында зыян күрергә мөмкин. Юл бөтенләй дә җимерелергә мөмкин. На горе у нас чуть дожди, не то что ливневые бывают дожди, да, все это смывает. Вот такая же щебенка иногда люди сами сыпят. А здесь момент, все и на речку. И, во-первых, и речка же у нас, природная зона, как называется, загадят вот эту речку. Ә шул ук вакытта бу юл белән лицейщик бакча җәмгыяте бакчачылары гына файдаланмый, янәшәдә авыллар да актив төзелә. Мы хотим, чтобы наша дорога получила асфальтовое покрытие, а не осталась такой щебеночной, потому что по ней будут ездить большегрузные машины, которые строят соседние поселки. И иначе эта дорога разобьется очень быстро. Асфальт разбивается, чего уж говорить о щебенке. Агымдагы елда 3 бакча җәмгыятенә юллар төзекләндерелде. Рис 1, урожай, прикамье һәм лицейщик. Һәм соңгысында гына юл өлеше асфальт түгел, а вак ташлы булган. Но щебень этот непростой, не просто щебень, который валит на дороге. Это щебень с Урала, специальный щебень с определенными добавками, которые, придают дороге твердость и сделают ее не хуже, чем асфальты. Бакча җәмгыяте рәисе аңлатуынча, төзүчеләргә вак ташлы юл өчен генә акча бүлеп бирелгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Үз тәҗрибәсе белән уртаклашыр өчен чыгу була, чынлыкта 10 000 метр биеклектә ярдәм күрсәтергә туры килә. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең реаниматологы 4 яшьлек баланың гомерен саклап калган. Әлегә хәл Яршолы Санкт-Петербург маршруты буенча очучы һава судносында була. Күктә кешене коткару турында тулырак безнең материалда. Барысы да Шолдан Санкт-Петербургка очучы самолетта була. Табиб искә төшергәнчә рейс ахырына кадәр 40-50 минут вакыт калган. Бортпроводница 4 яшьлек баланың хәле начарлануын игълан иткән. Баланың температурасы күтәрелгән, тәне тартыша башлаган, медицина ярдәме кирәк булган. Озак уйлап тормастан 10 000 метр биеклектә Евгений Думаньян малайга ярдәм итүгә карар итә. В этой ситуации требуется пациента обезопасить, потому что в судорогах он может и удариться о какие-то твердые предметы, получить травму и перевернуть его в боковое положение. Я это сделал, убрал слюну изо рта, через буквально примерно 8-10 минут и судороги прекратились, ребенок задышал. Хезмәттәшләрнең батырлыгы турында белгәч, ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе медицина хезмәткәрләре гаҗәпләнмәгән. Мәсәлән, табиб-анестезиолог, реаниматолог Ольга Панаева сүзләренчә, Евгений Думьян үз эшенең остасы, шулай ук киң күңелле һәм теләсә нинди ситуациядә ярдәм итә. Это на уровне рефлекса, когда что-то рядом происходит внезапная, какая-то экстренная ситуация, у реаниматолога всегда срабатывает рефлекс, откликнуться на это и помочь, чем можешь. Бу табибның самолетта ярдәм күрсәткән 3нче очрагы, бу юлы аның бөтен Россиядә баручы анестезиологлар һәм реаниматологлар конгрессына очуы булган. Анда ул авыр хәлдә булган пациентларга ашыгыч ярдәм турында доклад белән чыгыш ясаган. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар.
Көп бала тәрбиелеуші аналар пенсияға вақытынан иртерек шығарға мүмкін, сөзі 5 хамоннан көбірек боласы болған хатын қызлар турында бара. Татарстан Республикасы бойынша Россияның социаль фонды білгішлері білдіруінше, олар пенсияға 50 ешінде шығарға құқықлы. 3 һәм 4 бала өстіруші аналар әлгі құқықтан 56 һәм 57 еште файдалана ола. Олдан пенсияға шығуының үз талаплары бар. Хатын қызның 15 жыл хизмет стажы болырға, 23-4 пенсия коэффициенті тупланырға, балаларына 8 ешке жеткенші тәрбиелерге, ата-ана құқықларынан мәхрум итілмеген, яйсе улыққа олу факты кері қағылмаған болырға тиіш. Бүгінгі күнді Татарстанда 17 мыңға яқын хатын қыз имениет пенсиясын вақытынан олдаула. Бүтін ғаилә белән яшелләндерүдә катнашалары ел сайын үткәрелә торган һәр ишек алдына тере чыршы экологик акциясы кысаларында һәм микрорайонны төзекләндерү максатларында уенчык балалар бакчасының ата-аналары һәм анда тәрбияләнүче нәниләр чыршы утырталар. Алар белән бергә безнең хезмәттәшебез дә катнашты. Перчаткалар, көрәк, лейка һәм үсентеләр 117-нче уенчык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр өчен гадәти булмаган иртә. Балалар әти-әниләре белән бергә ел сайын үткәрелә торган һәр ишек алдына тере чыршы экологик акциясына кушылды. Үсентеләр утырту балаларда агачларны саклап калырга һәм алар турында кайгыртырга теләк уята. Өлкәннәр һәм балалар эшләп бергә бирешәләр, аларда уңай кәеф, шатлыклы эмоциялар, күтәренкелек һәм табигать белән аралашудан рәхәтлек килә. Һәр ишек алдына тере чыршы экологик акциясы балалар бакчасында 2нче ел рәттән үткәрелә. Бирдә 40-тан артык чыршы утыртылды. Ата-аналар һәм балалар анда бик теләп катнашалар дип уртаклашты балалар бакчасы мөдире Лариса Гаврилова. Эшләр башланганчы ата-аналар өчен агач утырту буенча инструктаж та үткәрелде. Чтобы елочка прижилась, надо очень хорошо полить, чтобы не остался воздух, утрамбовать, ну и поливать, ухаживать. Надеюсь, жители этого микрорайона тоже будут беречь наши насаждения и будут радовать всех. Барлык эшләрне тәмамлагач, ата-аналарны һәм балаларны тәмле чәй һәм коймаклар көтә иде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Продсклад «Победа». Колбаски для жарки «Гордость мясника» 95 рублей. Посекунчики сочные от «Быстрая точка» 89,90. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Это свершилось. Камчатские деликатесы в набережных Челнах. Цены от производителя. Щавыча, казна, икра, белорыбица. Наша гарантия, наше качество. С 30 сентября по 8 октября. Площадь УДК «Энергетик». В связи с расширением штата требуется слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.